Хәерле көн, хөрмәтле эшмәкәрләребез, хөрмәтле Лиана Рамилевна. Минем безнең фонд тарафыннан, минем сүзем кыска була. Основной микрофинансовый продукт перезагрузка турында сөйләп китәсе килә. Ул бирелә башлады 24 нче августтан. 6% белән өч елга 5 миллионга хәтле алып була, 300 меңеннән. Һәм дә шуны әйтәсе килә, бүгенге көндә безнең көнгә 25 заявка бирелде. Шуның 20нче эшмәкәрләр алдылар, икесенең аласы бар. Калган районнар белән чагыштырганда, безнең Актаныш районы эшмәкәрләре бик актив катнашалар бу Микрозаймда перезагрузка дигән, һаман да киләләр, килеп торалар. Без моңа шат. Һәм дә шушы ук 24 нче августтан бирелә башлады Старт исемле микрофинансовый продукт, бу безнең студентлар өчен һәм яңа гына институтларны бетергән ИПлар өчен бирелә. Теге теге атнаны, шуны әйтәсе килә, Актаныш эшмәкәре республикада беренче булып шушы Старт дигән кредитны, микрозаймны алды. Бүгенге көндә әле шул гына, һаман бөтен республикада калганнары юк. Бу безнең яшь студент, ИП, 300 мең алды. 4,25 процент белән. Шуңа күрә калган студентларны да, кем институтны әле бетергән, Миңа килегез, калганын аңлатырбыз. Һәм дә безнең самозанятыйлар, үзмәшгульләр районда бик актив, бик яңа эшмәкәрләр булып үсеп киләләр. Алар бездә бик күп соңгы көндә. Соңгы көнгә безнең 600 дән артык алар һәм беренче июльдән бит МСУ әле безнең фонд бирми, МСП банк, безнең параллельный федеральный структура бирә башлады аларга 7,75 процент белән кредит. Тагын беренче булып, Россиядә беренче булып Актаныш самозанятый алды 400 мең кредит 7,75 процент белән һәм менә Бүгенге көндә Татарстанда өч кредит бирелгән МСУ банктан, өчесе дә самозанятыйлар. Безнең Актаныш самозанятыйлар алды. Калган әйберләрне миңа МФЦга, элекке Татфондбанк бинасында утырам, килегез, аңлатырмын. Бергәләп заявкаларны, документларны җыеп, җибәрербез. Тарафыннан куелган микрозайм бик выгодно дип әйтәсе килә. Кулланалар. Аның способы получения бик күп эшмәкәрләр бар, которые банклар отказывать итәләр. Но шушы микрозайм аша через фонд поддержки предпринимательства без бергәләп йөреп, министерстволарга да защищаться итеп кирәк булганда, шушы кредитларны сезнең эшегезне ничек тә булса җиңеләйтепме, акларгамы, кайсыдыр җирдә Булышып китәргәме, ярдәм итәләр, шуңа кирәк икән, мөрәҗәгать итегез, бергәләп эшләп, сезгә шундый кредитлар алып бирергә ярдәм итәрбез. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Сау-сәламәт булыгыз, чирләмәгез, үзегез дә саклагыз.